بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم بلغ رسالة وأدى الأمانة ونسخ الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين Барча галәмнәрне юктан бар кылып, барлыкка китерүче, ризыкландыручы, тәрбияләүче Раббыбызга барча мактаулар. Һәм без аны мактыйбыз, аны бөеклибез. Барча гыйбадәтләребезне аңа багышлыйбыз. Һәм үзебезнең гөнаһларыбызга, бәндәчелек белән кылган кимчелекләребезгә Аллаһ Тәгаләдән гафу сорап тәүбә кылабыз. Һәм үзебезнең начар ниятләребездән, начар эшләребездән Аллаһ Тәгалә сыгынабыз. Әгәр Аллаһ Тәгалә кемне дә булса да турыга күндерсә, аны беркем дә адаштыра алмас. Әмма кемне дә булса Аллаһ Тәгалә адаштырса, аны беркем дә хак юлга, туры юлга күндерә алмас. Һәм шәһәд бирәм, Аллаһтан башка лаеклы рәвештә гыйбадәт кыла торган зат юк. Мә Раббыбыз Аллаһ кына лаеклы барча гыйбадәтләребезгә ул бер үзе генә. Һәм Мухаммад дигән кеше, ул Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәре, аның илчесе, аның колы. Аллаһның рәхмәте белән әле без һаман да бәрәкәтле булган Рамазан аенда Ничек Аллаһ Тәгалә әйтә, Шаһру Рамазан аллази унзила фихил Куръан һудан линнас ва байнатин минәл һуда вал фуркан. Рамазан ае ул айда Коръән иңде, ул Коръән кешеләргә туры юл күрсәтүче һәм туры юлны һәм начарлыктан яхшылыкны аера торган китап. Менә шушы Рамазан ае. Һәм Рамазан аен Аллаһ Тәгалә бик күп яктан аерып чыгарды. Һәм шушы тагы бер аеры аерыла торган ягы бар Рамазан аеның. Шушы Рамазан ае эчендә бер кичә бар. Һәм ул кичә Кадер кичәсе. Ничек Аллаһ Тәгалә моның турында безгә хәбәр бирә. Инна анзалнаху фи ләйләтил кадр. Ва ма адрака ма ләйләтул кадр. Чынлыкта без Коръәнне иңдердек Кадер кичәсендә. Һәм нәрсә беләсең син ул Кадер кичәсе турында? Ләйләтул кадри хайрун мин әлфи шәһр. Менә бу бер кичә, Кадер кичәсе, бер төн, ул мең айдан да хәерлерәк. Анда булган изге әҗер-саваплар, анда кылынган изге гамәлләр, мең ай буе изге гамәл кылсаң да, шушы бер төн эчендә кылган изге гамәлең хәерлерәк, өстенрәк. Менә бу сүрәне без карасак, Кадер сүрәсеннән карасак, Аллаһ Тәгалә безгә күрсәтә, нинди зур, нинди дәрәҗәле, нинди өстенлеккә ия булган кичә икән. Һәм бу кичәне Аллаһ Тәгалә үзе исбатлап, аны Коръәндә искә төшерә. Һәм әгәр дә Аллаһ Тәгалә үзе исбатлагач, һәм Аллаһ Тәгалә үзе вәгъдәсен вәгъдә кылгач, яки андагы хәерлекләрне вәгъдә кылгач, инде бу вәгъдәләргә без өметләнеп, шушы кичәне хәерле рәвештә үткәрергә тиешбез. Ә инде кызганыч, кайбер кешеләр тагы башка кичәләрне дә исбатлыйлар. Әйтәләр, Мигъраҗ кичәсе, Исра кичәсе, Рәгаиб кичәсләре, Бара кичәләре һәм тагы-тагы әллә нихәтле кичәләрне исбатлыйлар. Аллаһ Тәгалә исбатламаган, Аллаһ Тәгалә Коръәндә искә төшермәгән һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм искә төшереп вәгъдә кылмаган кичәләрне ниндидер бәгъзе кешеләр исбатлыйлар, китапларда язалар, гәзит-журналларда чыгаралар һәм шулай иттереп кешеләргә үзләреннән вәгъдә бирәләр. Шуның хәтле тәсбих кылсаң, шуның хәтле зикр кылсаң, шул хәтле шундый-шундый намаз укысаң, шул хәтле шул хәтле рәкәгать намаз укысаң, шуның хәтле ураза тотсаң, сиңа фәлән хәтле, фәлән хәтле, фәлән хәтле әҗер савап. Әйтерсең лә дин аларныкы. Сиңа кем бирә җәннәтне? Сиңа кем бирә әҗер савапларны? Һәм кем сиңа бирә ала бу әҗер савапларны, кем сине җәннәткә кертә ала? Фәкать Аллаһ Тәгалә. Һәм бу дин кемнеке? Аллаһ Тәгалә рөхсәт бирмәде бер кемгә дә. Аның динендә Аллаһ исеменнән сөйләшергә. Бәлкем Аллаһ Тәгалә андыйлар тәнкыйтьләп килә. Ничек Аллаһ Тәгалә әйтә? Ундур кәйфә яфтаруна аля Аллаһи кәзиб ва кәфә бихи исман мубина. Кара шуларны, алар Аллаһ Тәгаләгә яла, яла әйтәләр. Аллаһ Тәгаләгә яла ялган әйтәләр һәм аларга гөнаһлы булу җитә инде шушының белән. Икенче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ваман азламу мимман ифтара аля Аллаһи кәзиба ау кәззәбә би аятихи иннаху ла юфлиху залимун." Аллаһ Тәгаләгә ялган әйтүчеләрдән дә Һәм Аллаһның аятьләрен ялганга чыгаручылардан да начаррак, золымлырак кешеләр булырлармы? Чынлыкта залим кешеләр алар бәхетле булмаячаклар. Икенче аятендә Кул иннәлләзина яфтаруна аля Аллаһи кәзиба ла юфлихун. Әйт, ий Аллаһның илчесе, кем дә кем Аллаһ Тәгаләгә яла яга икән, ялган әйтә икән, белсеннәр алар бәхетле булмаячаклар. Әй, кардәшләрем, менә бу аятьләргә игътибар итик. Аллаһ исеменнән сөйләшергә куркыйк. Ничек син кешегә вәгъдә кыла аласың? Фәлән шундый-шундый кичәдә, Исра кичәсендә, Барат кичәсендә, Рагыйб кичәләрендә шундый-шундый изге гамәлләр кыл дип, ничек син вәгъдә кыласың? Ничек син Аллаһ исеменнән сөйләшәсең? Ничек син Аллаһның диненә шундый гамәлләрне кертәсең? Ә бит Аллаһ Тәгалә вәгъдә кылмады. Аллаһ Тәгалә сөйләмәде. Аллаһ Тәгалә хәбәр бирмәде шушы кичәләрдә башка кичәләрдән өстенрәк дип. Башка кичәләрдән бу кичәләр өстен өстенрәк, алар өстенлекләре бар. Бу кичәләрдә гыйбадәт кылыгыз, фәлән хәтле зикер әйтегез, фәлән хәтле намазларны укыгыз. Аллаһ Тәгалә вәгъдә кылмады. Үзенең динендә моны сөйләмәде. Ә ничек син Аллаһ исеменнән сөйлисең? Ничек син Аллаһка яла ягасың? Менә Аллаһ динендә бар дип әйтү. Ничек син кешеләрне алдыйсың? Аллаһ Тәгалә әйтте дип. Аллаһ Тәгалә динендә бар дип. Менә ислам динендә шундый кичәләр бар, шуны әллә шуны әллә гыйбадәт кыл дип. Кешеләрне ничек син ялганлыйсың? Инде әлбәттә бу эшләрдә Аллаһтан курку бик кирәк. Һәм мондый кичәләрдә пәйгамбәребез дә, сәхабәләребез дә һәм тугры юлда иманлы, хакыйкатьтә булучы имамнар да берсе дә моны үткәрмәделәр, бәлкем алар тәнкыйтьләп килделәр үткәрүчеләрне. Бәлкем алай гына түгел, үткәрү генә түгел, бәлкем аларның даталарын да белмиләр. Ничәнче көнне, мисал гына, ничәнче көнне Миграҗ булды, ничәнче көнне Исра булды. Бу тарихи дата белән дә исбатланылмаган. Әй онытылган. Сәхабәләр үткәрмәгәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи зур игътибар бирмәгәч моңа, әй шушы кичәдә шул хәтле гамәл гыйбадәт кылырга кирәк икән дип, игътибар булмагач сәхабәләрдә, аның кайчан икәне дә билгесез. Әгәр дә бу сәхабәләрдә зур дәрәҗәле Пәйгамбәребез каршында дәрәҗәле кичә булса, Алла Тәгалә әмер кылган булса, әллә ул онытылыр идеме? Онытылмас ия. Аны буыннан буыннан күчерделәр ия. Динне саклаган шикелле бу кичәне көненә хәле, минутына хәле саклап килерләр и шуны шушындый э, айда шушындый көнне Исра кичәсе, шушындый көнне Барат кичәсе, шуның шушындый көнне башка-башка кичәләр дип саклап түкми чәчми алып килерләр иде. Әмма менә ничек күрәбез, сәхабалар бу әйбергә игътибар бирмәделәр. Чөнки сәхабалар шушындый юк бар әйбер белән шөгыльләнмәделәр. Алар шөгыльләнделәр Аллаһ Тәгалә әмер иткәне белән. Аллаһ Тәгалә әмер иткәнен эшләделәр. Пәйгамбәребез кушканын үтәделәр. Менә. Ә нинди көнне Баһай кичәсе булган, нинди көнне башка кичәләр булган, әгәр ул мөһим булса, аны саклап алып килерләр иде. Әмма ләкин ни кызганыч, соңгы вакытта булган хәзрәтләр, муллалар, галимнәр, алар каяндыр уйлап табалар, каяндыр чыгаралар, язалар, бастыралар, һәм шулай иттереп халыкны ялганлыйлар. Инде Аллаһтан курку бик кирәк, кардәшләрем. Аллаһка гыйбадәт кылмыйк, иллә мәгәр Аллаһ Тәгалә безгә әмер иткән, иткән юл белән генә. Әгәр дә шулай гына гыйбадәт кылсак, менә шул вакытта гына инде без уңышка ирешәчәкбез. Һәм менә бу кичәләрдән, Аллаһ Тәгалә исбатлаган кичәләрдән ул Кадер кичәсе. Һәм Аллаһ Тәгалә аны Коръәндә дә исбатлый. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна анзалнаху фи ләйләтин мубарака, инна кунна мунзирин, фиха яфруку куллу әмрин хаким." Чынлыкта без Коръәнне иңдердек бәрәкәтле кичәдә, ул Кадер кичәсе. Һәм без кисәтүчеләрдән, ягъни без шулай итеп кисәтәбез сезне. Һәм шушы Кадер кичәсендә һәрбер хикмәтле булган әмер бәян кылына яки аерыла яки хөкем кылына. Һәм әйтәләр галимнәр, Кадер кичәсе ни өчен аталды? Шушы аятта Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр бирә, ул шушы Кадер кичәсендә Тәкъдир языла, бер еллык тәкъдир языла. Ләүхул Мәхфузда җирләрнең, күкләрнең барлыгы китергәнче 50 мең ел алдан язып куелган тәкъдирне менә ел саен бер еллык тәкъдирне җир күгенә төшерелә, языла һәм шуңа да Кадер кичәсе дип атала. Ягъни тәкъдир, кадер шушы кичәдә тәкъдир языла бер еллык. Ләүхул Мәхфуздан күчерелә. Әйе. Һәм әлбәттә галимнәр тагы башка да мәгънәне әйтәләр. Ни өчен Кадер кичәсе аталды? Чөнки аның дәрәҗәсе зур булган күрә. Ягъни кадерле, бик тә кадерле кичә. Бу кичәне бер дә калдыра кирәк түгел. Бу кичәне бер дә төшереп калдыра кирәк түгел. Бу кичәне эзләп, табып, тырышырга кирәк аны эләктерергә. Чөнки аның фазыйләте бик зур, кардәшләрем. Уйлап кына карыйк, 1000 айдан да хәерлерәк. Менә син 1000 ай буе бер тукталмыйча гыйбадәт кыла аласыңмы, юкмы? Әлбәттә, әлбәттә, моны беркем дә булдыра алмый кешеләрдән. Әмма Аллаһ Тәгалә кара, үзе рәхмәте белән, үзенең фазыйләте белән, безгә хәерлек теләү белән Аллаһ Тәгалә безгә нинди мөмкинчелек бирә. Бер төнне генә гыйбадәт кыл Аллаһ Тәгаләгә. Әйе, менә шул вакытта шушындый зур әҗер савапларга ирешәсең. Бигрәк тә безнең якларда тагы да җиңелрәк. Безнең төнне карасак, 2-3 сәгатьлек кенә, 2-3 сәгатьлек кенә. Һәм әгәр дә кеше шул 2-3 сәгатьлек көнне гыйбадәттә кулланмаса, мин белмим, бу инде хәсрәтленең хәсрәтлесе инде бу кеше. Шундый зур, фәлән ничә мең айлык гыйбадәтне 2-3 сәгатьтә үтәргә иренеп, иренеп, шундый әҗер саваплардан мәхрүм калучы кеше инде бик тә хәсрәтле кеше була. Һәм бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән дә исбатланган, ничә Гайшәдән килә. Рамазанның соңгы 10 10 көне кергәндә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең бил бавын кысып, гыйбадәт кылырга мәчеткә керә торган булган. Хәтта шушы Кадер кичәсенә эләгер өчен. Һәм шулай Тирмизи сөннәт җыентыгында килә, Шәйх Албани рахимуллаһ моны сахихка чыгара. Бер вакытны Гайшә радиаллаһу анһа әйтә: "И Аллаһның илчесе, әгәр дә мин Кадер кичәсенә ирешсәм, нәрсә соң әйтим бу кичәдә?" Аннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә: "Я Гайшә, әйт бу сүзләрне: Аллаһумма иннәкә афуун кәрим, тухиббул афва фа'фу анни." И Раббым, Син гафу итүче һәм мәрхәмәтле, юмарт. Һәм Син гафу итүне яратасың. Яни гафу ит мине. Һәм безгә дә сөннәт булып тора шушы доганы кылырга Кадер кичәсендә. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Вәл ақибату лил муттакин. ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Һәм шулай да Бухари һәм Муслим сөннәт җыентыгында килә, Әбу Хурайрадан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: Ман кама ләйләтул кадр иман ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замби. Кем дә кем Кадр кичәсендә иманлы рәвештә һәм өметләнгән рәвештә гыйбадәттә үткәрсә, намазда үткәрсә, аның моңынчы булган барча гөнаһлары гафу кылына. Карагыз, нинди зур хадис. Иманлы рәвештә. Синең иманың камил Аллаһка карата. Һәм синең иманың камил. Һәм син иман китерәсең, ышанасың. Әйе, Аллаһ Тәгалә шушы Кадер кичәсен башка төннәрдән, башка кичәләрдән аерып чыгарды. Һәм бу кичәдә Коръән иңгән. Һәм бу кичә 1000 айдан да хәерлерәк. Менә син иманың шундый. Аллаһ Тәгалә хәбәр биргән әҗер савапларга иман китерәсең, ышанасың. Иманың шундый. Һәм алай гына түгел, син өметләнәсең. Әгәр дә Кадер кичәсенә эләксәң, Кадер кичәсенә гыйбадәт кылсаң, Аллаһ Тәгалә миңа 1000 айдан да хәерлерәк әҗер савапларны бирәчәк. 1000 айдан да кылган әҗер саваплардан да хәерлерәк әҗер саваплар бирәчәк дип син өметләнеп Кадер кичәсендә гыйбадәт кылып чыгасың. Аллаһ өчен, Аллаһ ризалыгы өчен намаз укып, Коръән укып, дога кылып, шушы төнне чыгасың һәм Аллаһ Тәгаләнең, Пәйгамбәребезнең вәгъдәсенә ирешәсең, ул гөнаһ әллә барча гөнаһларың нинди булса, барчалар да гафу ителә. Аннан соң Кадер кичәсе дигәч, әлбәттә, ул кичә, кардәшләрем. Ул төн, ә көндез түгел. Кайбер кешеләр Кайбер кешеләр Кадер кичәсен көндез үткәрәләр. Яки мәчеткә баралар, яки өйләрендә җыелышалар. Һәм Кадер кичәсе үткәрәбез дип, алар шунда җыелышалар, догалар кылалар, намазларын укыйлар, Коръәннәрен укыйлар һәм аннан соң кайталар, без Кадер кичәсе үткәрдек дип. Әлбәттә, бу Кадер кичәсе түгел, берничек тә, бер яктан да. Чөнки аның исеме дә әйтелеп тора бит. Кадер кичәсе, төнлә үтәлә торган гыйбадәт, кич үтәлә торган гыйбадәт. Һәм аннан соң Аллаһның рәхмәте белән, Аллаһның фазиләте белән безгә җиңеллек теләп, Аллаһ Тәгалә аның көннәрен дә билгеләде. Көннәрен дә билгеләде. Ничек без беләбез, Кадер кичәсе ул Рамазан ае. Рамазан ае безнең 29 яки 30 көннән тора. Әмма Аллаһның рәхмәте белән, безгә җиңеллек теләү белән Аллаһ Тәгалә аның көннәрен билгеләп күрсәтеп әйтә, пәйгамбәребез хәдисләре белән соңгы ун көннәрендә. Ничек Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва әйтә, Бухари һәм Муслим җыентыгында Гайшәдән килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва әйтә, Тахару ләйләтул кадр фил ашрил авахир мин Рамадан. Рамазан аеның соңгы ун көннәрендә Кадер кичәсен эзләгез, тырышыгыз, гыйбадәт кылыгыз соңгы ун көннәрендә. Шулай тагы икенче хәдистә килә, Бухари һәм Муслим җыентыгында Әбу Сәид әл-Худридән килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Әйтә, Миңа күрсәтелде Кадер кичәсе, ягъни мин белдем инде нинди көнне, 21-еме, 23-еме, 25-еме, 27-семе. Шуның бер көне миңа күрсәтелде, мин белдем, ди. Һәм аннан соң оныттырылдым, ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә миңа оныттырды, ди. Ә нинди көнне онытты, оныттым, ди. Әлбәттә, пәйгамбәребезнең онытуы бу тик генә түгел. Аллаһ Тәгалә аның нинди көнен әйттертми безгә, оныттырта. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, мин оныттым ди, белдем ди мин аны ди. Аллаһ Тәгалә миңа аны күрсәтте, нинди көн икәнен, Рамазан аеның нинди көндә икәнен күрсәтте, ләкин оныттырылдым ди. Бу әлбәттә Аллаһның хикмәтенә әйләнеп кайта. Әлбәттә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм онытмаган булса, ул аны безгә әлбәттә җиткерер иде. Чөнки нинди генә хәерлек булмасын, үзе өммәтенә бик каты тырышты. Аннан соң Пәйгамбәребез бу хәдисне тәмамлап бетерә, шулай иттереп, соңгы ун көннең так саннарыннан эзләгез, ди. Бу хәдис Бухари һәм Мөслим сөннәт җыентыгында килә. Һәм моңа охшаш хәдисләр бик күп. Моның кебек хәдисләр бик күп. Һәм бу хәдисләрдән без алабыз Кадер кичәсен соңгы ун көндә эзләргә. Бигрәк тә так саннарында 21, 23, 25, 27, 29 көннәрендә. Һәм әлбәттә бу Аллаһның зур хикмәте булып тора. Аллаһ Тәгалә аны көнен билгеләп пәйгамбәребезгә әйтеп куйды. Хәтта кешеләр гыйбадәтләрен күбрәк кылсыннар. Шушы көнне эзләп кеше ун көнендә гыйбадәттә чыксын өчен. Хәтта ул аны белмәскә дә мөмкин. Ягъни ул эләктеме, эләкмәдеме, Кадер кичәсен сизмәскә дә мөмкин булган. Ләкин ул ун көндә гыйбадәт кылып чыкса, ул ун көннең берсенә эләгә торган булачак һәм 1000 айлык әҗер савабына ирешәчәк. Инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Аллаһ Тәгалә шушы хәерлекләрдән безне мәхрүм итмәсен. Шушы хәерлекләргә Аллаһ Тәгалә безне эләктерсен. Аллаһ Тәгалә шушы хәерлекләргә ирештерергә Аллаһ Тәгалә безгә тәүфик бирсен. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә догаларыбызга җавап бирүче һәм инде догаларыбызны ишетүче. Инде Аллаһ Тәгалә безгә сабырлык бирсен һәм Аллаһ Тәгалә гыйбадәт кылырга Аллаһ Тәгалә безгә көч-куәт бирсен. Иманыбызны арттырсын, берүк иманнарыбызны киметмәсен, гыйлемнәребезне, файдалы гыйлемнәрне арттырсын. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا من الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قال ربنا ولا الناس.